Татарның бер генә телгә дә тәрҗемә ителми торган бер сүзе бар. Моң. Кемнәрдер ул моңны күңелендә йөртсә дә әйтеп бирә алмый, ничектер аны аңламый, ә кемнәрнеңдер сулышыннан моң түгелә. Бүген безнең кунагыбыз нәкъ әнә шундый моңсарҗан. Татарстанның атказанган артисты, виртуоз музыкант Ринат Сулейман улы Валиев Сергач районы Грибанов авылында туып үсә. Гаиләдә Ринат 8нче бала. Абыйларыннан калган иске гармон аның яраткан уенчыгы була. Энесенең җырга моңга тартылуын күреп, абыйсы аңа өр-яңа баян алып бирә. Кайда гына йөрсә дә, укыса да, ул күңеле белән гел Казанга тартыла. Күрәсең, юкка гына түгел. Нәкъ менә биредә ул профессиональ музыкант, виртуоз баянчы булып үсә, тамашачының мәхәббәтен казана. Исәнмесез, тамашачылар, исәнмесез, Ринат әфәнде. Инде ничектер әфәнде дип әйтергә мин сезгә гомер буена Ринат абый дип өйләшкән, инде Ринат абый дисәм, гаепләнәсез. Шулай бит? Конечно. Инде чыннан да моң һәм Ринат Валиев алар икесе шул кадәр тәңгәл килә торган сүзләр. Моң дигәндә Ринат Валиев күз алдына килә, Ринат Валиев дигәндә әлбәттә инде татар моңы күз алдына килә. Рәхмәт. Чыннан да шулай. Менә шушындый моңлы җан кайларда туып үскәндә һәм кай арада татар халкын шул кадәр әсир итеп өлгерде икән. Әйдәгез әле, бала чагыгыздан башлыйк әле. Кечкенә вакыттан ук без бик ни татар моңын әнкәй җырлый иде инде, үземә сеңдереп үстем. Үскән. Сез ничә бала гаиләдә үстегез? Без үстек 8 бала. Әмма ләкин мин 15нче булып тудым. Кызганыч менә шулай кызганыч дип әйтәм инде, барысы да исән-сау түгел дигән сүз бит инде бу. Һәм менә 15нче булып тугансыз, сезнең гаиләдә бөтенесе дә гармонда уйныймы? Күбесе. Бер абый гына уйный алмый иде. Нишләптер менә ул уйный алмады. Бүтән абыйлар һәрберсе уйнадылар. Кемдер әйбәтрәк уйнады, кемдер начаррак. Һәм иң әйбәт уйнаучысы сез инде араларында. Шулай булып чыкты инде ничектер. Шулай килеп чыкты. Ринат абый, иң беренче гармоныгызны хәтерлисезме? Иң беренче гармон, мин иң беренче гармонны хәтерләмим, но хәтерлим иң беренче баянны. Потому что гармон бар иде, алар теге ватылып итеп йөриләр иде, мин бик кечкенә идем. Мин теге абыйлар киткәч мәктәпкә, мин аларның ключларын теге ниләрен карап, кая куялар, фультларны ачып, шуннан тартып алып, караватасына керә идем, как будто мине кем дә күрми шикелле. И теге кечкенә вакытта бик шук булгач, бөтен нәрсәне ватып ташлыйдым, миннән бөтен нәрсәне яшерәләр иде. Шуңа гармонны инде тиз генә алып, шунда өйрәнеп яттым мин баштан. Караватасында. Ул безнең Белорус булды микән инде, үземнән дә зур тоела иде ул, мин кечкенә бер 4-5 яшьләр булган микән инде. Аннар инде белгәч инде мин уйная башлагач, аннар инде минем шул как раз уйный белмәгән абыем Мөнир абый, Әхмәт Мөнир абый, нидән армиядан кайтышлый, ништер анда үзенең акчасына мин баян алып кайтты. Шул баян әле дә исән, авылда тора ул, кара баян. Шуннарда мин өйрәндем инде. Уйнарга өйрәндегез. Сез әйтәсез, радиодан Әлфия Павзаловаларны, Илһам абыйларны тыңлыйдык дип. Ул вакытта күз алдына китермәгәнсездер бит, шуларга аккомпаниатор булып уйнармын дип. Хәзер дә искә төшерәм мин кечкенә вакытларны, мәйтәм, надо же. Бит кем уйлаган, аларга кашандыр менә уйнармын дип, алар белән бергә эшләрмен дип, теге зур-зур гастрольләрдә җырырмын дип, бер дә уйламаган. Күз алдына да китермәдегез. Вообще бөтенләй. Бөтенләй. Язмышыннан да бик кызык. Ну, беләсең ничек, минем кызык әйберләр булды. Кечкенә вакыттан мин төш күргәнмен. Шул төш до сих пор әлегә кадәр минем истә тора. Ул төш минем гомер буенда 3 тапкыр кабатланды. Как трехсерийный кинолар була бит. Дәвамлы. Дәвамлы, нәкъ шул бер төш. Төш. Мин кечкенә вакыттан күрдем, как будто мине Казанга китерәләр. И мине как будто әйтерсең соңрак китергәннәр, абый китерә. И мине договориться дип кайтты инде. Безнеңчә миннән баянчы ясарга, и мине алып калдылар, ярар, без анардан баянчы эшлибез, шулай итеп, ниндер бер бинага китерде ул мине. Шушы төштә ул ничектер менә бик тәэсирле төш булды ул мине. Һәм тормышта кабатландымы? Тормышта да кабатланды ул. Мин даже менә җиргән, аннары кабатланган төшләрен мин инде аннары
8-нче сыйныфны бетергәч мине культпросвет училище диләр иде. Шунда тегени безнең Нижегородский областьта инде ул. Шунда җибәргәннәр иде мине, синең талант бар дип, сиңа обязательно кирәк дәвам итәргә дип. Шунда миңа 2 тапкыр төш күрде. Казанга киләммештер. Менә шушында күргән бөтен биналарны, кем белән җиргәнне. Безне төшегездә күрдегез. Шуларны мин даже тормыш иптәшем белән җиргәнмен, но мин аның йөзен күрмәдем. Мин аның белән танышкач, аның белән җиргәч кенә искә төште шул төш. Тем кара, бу синең бит минем төште. И шул биналарны даже теге дежавю була бит. Менә дежавю шикелле мин аларны искә төшердем. Мин инде белеп Аңа кадәр ул биналарны күргәндегез юк идеме? Юк. Вообще беренче тапкыр Казанга килдем бит. Вообще гомумән безнең Нижегор татарлары, Нижегор мишәрләр дип әйтгәндә, безнең күбрәк Нижегородка, күбрәк Мәскәүгә китәләр. Яисә Нижний Новгородка китәләр. Минем дә абыйлар, апалар күбесе Мәскәүдә, күбесе бер апа минем Нижний Новгородта тора. Бөтен авыл, бөтен безнең яклар, бөтен Мәскәүдә. Вот миңа шунда төш килеп керде. Мин именно Казанга килдем. Мин Төштә күрдем дип кенә Казанга чыгып китмәгәнсездер бит инде. Юк. Аны мине иң беренче кичкенә вакыттан ук миңа бер зур язмышымда бер зур не булды инде, йокымты дип әйтик икән. Менә мин төпчек булгач, мине булай гына үстергәч инде, ул әзрәк азасың бит инде, азып теге. Тем более баянда гармонда да уйнагач инде. Сезне азгын дип һеч күзеңә китереп булмый. Аздырып үстерәләр инде кичкенә төпчек. Иркәләп инде. И мине кичкенә вакыттан ук зур абыемның хатыны инде, иң олы абыемның хатыны. Алар безгә тәкъдим ясадылар да, вот малайның таланты бар. Шуннан соң мине Мәскәүгә җибәрделәр инде. Музыкаль мәктәпкә бирәбез, үстерәбез дип. Мин инде бер дә уйламыйча авылны гомумән яратайдым, атлар өстендә йөридем мин. Нидәрдә теге даже сыерлар өстендә йөридем мин шундый вазгын идем. Сез бигрәк шуклыгансыз. Бик. Шулай иттереп Юдрок Мәскәүгә шундый тәкъдим иткәч, мин 2 дә уйламадым да, мәйтәм барам. И киттек без Мәскәүгә. Үкенечкә каршы кыска гына әйткәндә, анда без бардык. Простой гына мондый гади генә мәктәпкә бирделәр. Мине әйбәт мәктәп, хәтта мин инде анда инглизчә сөйләшә башлаган идем инде. Инде татарча да оныта башлаган идем анда. Музыкаль мәктәпкә таки бирмәделәр аларны. Китеп күрсәттеләр бер тапкыр. Алабыз дип әйткәннәр иде, соңрак китерсез дигәндә. Бу ничәнче сыйныфтан киттегез инде сез? Бу мин 2 сыйныфны тәмамлагач, 3нче сыйныфка. 3нче сыйныфка. 3нче, 4нче сыйныфта мин Мәскәүдә укыдым. Шепши бер 2 сүз белә идем татарча. Сагынып еламадыгызмы? Бик сагындым, конечно. Мин 2 сүз белә идем шул, урысча. Аннан мине баштан лагерьга җибәрделәр анда, теге ни өйрәнсен дип инде. Яннары мине теге шул нидә мәктәпкә укырга кирдем инде. И шепши урыслар арасында мин анда инде испытаниялар бик күп булды инде анда мине татар дигәч инде. Анда инде мине Ринат түгел, Роман дип нитәләр иде. Йөрттеләр ул вакытта шундый заманалар иде бит инде. Аннары 2 елдан соң кире кайттыгызмы? 2 елдан соң кире кайттым. Яңадан шул атлар белән, сыерлар белән. 10нчы классны бетергәнче авылда булдыгызмы? Сезнең әтиегез сезнең белән түгел идеме? Беләсезме, минем әти ул сугыштан кайткан. Ул әнидән 18нче елга булган. Минем әни 29нчы елга. Икесе дә мәрхүмнәр инде. 10 яшькә зуррак. Мин әти минем сугыштан кайтып өйләнгәндә инде. Мин 15нче бала булып тугач, мин 5 айлык вакытында әти вафат булган. Сез әтине гомумән хәтерләйсез. Мин вот менә бер генә единственный бер кеше, бер балалардан, малайлардан мин бер генә әтине хәтерләмим. Шуңа күрә гел шундый теге белән, хыял белән иттем инде мин. Аллаһ тәгалә, Аллаһка шөкер, үземә дә зур күп балалар биргәч, мине шунда йөрәгем тынычланды минем. Мин генә әтине күрмәгәч, минем теге постоянно үкенеч булды. Әтине күрмәгән шикелле. Әтисез үскәч барыбер анда авылларда, ниләрдә теге бөтен теге балалар белән, малайлар белән да мишәр ягы бит инде, усал халык. Сезгә инде әти мәхәббәте игътибары җитмәде. Анда балалар белән иткәндә дә теге төрле ниләр булды. Алар әтиләр килеп аларны әйтәләр. Яклыйлар, мине яклавычы, мин качып кына китә идем инде. Олы абыйларым минем теге армиягә нигә бөтенсе китеп бардылар инде. Мин яклавычы кеше булмадым да.
Казанга ничек килеп электегез? Казанга мин электем яңадан авылга кирәк кайткач, 8 әле ул вакытта 8 сыйныф кына иде бит. 8нче сыйныфны укып бетергәч, ярый әле минем анда бик әйбәт класс җитәкчесе бар иде. Ул үзе музыкант иде, үзе бик тәҗрибәле. Ул минем талантны күреп инде, итеп инде әзрәк диген. Ул мине тәкъдим итте, син китәргә тиеш авылдан. Тизрәк мин инде төпчек булгач, абыйлар да калдырмакчы иделәр инде, әни янында инде. Әни дә инде бар уйлаган инде, ну әйткәнде, улым укысын килсә, мин лучше укытыр идем сине дип, мәрхүм шулай әйтә иде. Мин дә баянчы булырга мин даже уйламаган да идем, мин белмидем, что баяннан өйрәтәләр. Мин ул вакытта вокаль-инструментальный ансамбльләр модада иде. Безнең авылга шулар килеп төште, гитаралар, ударный инструментлар, мин шуларда барсында өйрәнеп, анда ансамбльләр создавать итеп, дискотекалар куя башлаган инде. Мин инде уйлаганым инде, все, мин гитарист булам, ударный инструментларда уйныйм, теге. Шундый исәп белән музыкаль училищега керергә, Нижнегородта үзендә училище бар. Беренче ел как раз эстрадный бүлек ачканнар иде. Анда бер урынга 15 кеше иде микән ул вакытта. Минем бернинди нота белмим, бер нәрсә белмим. Мин әйттеләр, юк инде, нота белмичә булмыйм да кереп, барып менә әйдә сезне балалайкага алабыз или башка нәрсәгә. Мин аны күрәсем дә килми. Шуннан соң минем ишеттер менә анда бер педагог безгә как раз килгән иде, шунда инде теге карап йөри инде. И вот мине әйтте дә, кара син баянда да уйныйсың икән. Мин анда баянга бәлки миңа училищеда алган булырлар иде. Минем чират җиткәч, ништер менә йөрәк үтмәде. Шунда укырга ниндидер булмады ни. Мине 2 тапкыр чакырдылар. Мен тем нота да белмим, ни да белмим, что-то әллә ничек теге. Күңел тартмады. И бу апа килде дә, бездә ди анда вокаль-инструментальный ансамбль бар ди. Син шунда йөрүсең ди. Әйдә безгә генә ди теге. Ул икенче шәһәрдә бераз теге, Бор дигән шәһәрдә. Дзержинск, Бор и Нижнегород. Теге Волганың тыягында гына чыгасың да, 40 минут барасың да, экспресс автобус белән и все. И мин шуңа алданып, шуңа киттем. Божарна. Мин теге чисто теге гитараларда уйныйм дип, какой да баян кайгысы, мин әйтәм, баянда булай да уйныйм инде. Нәрсә инде анда тагы өйрәнәсе бар дип теге. Шулай иттереп, шулай алдалап, мине шунда китерделәр, мин шунда эләктем. Анда 2 елга, 3 ел эчендә 2-3 тапкыр гына мине шунда вокаль-инструментальный ансамбльгә җибәрделәр дә. Анда инде 2 тапкыр гына. 2 тапкыр гына анда теге армиядан кайткан абзыйлар теге 2 метрлык анда уйныйлар, анда мине кертмиләр диде. И вот, ул безнең специалистка да кермәде инде, ул просто как хобби гына. И шуңа күрә мине анда бик яхшы Абронисов дигән бик әйбәт консерватория бетереп, шунда бер тәҗрибәле абыйда, педагогта укыдым. Юлай әйткәндә ул миңа күреп алды да, все ди, синең ди родина Казан ди. Син Казанга, мин синең Казанга шунда гомумән теге максат куйды ул мине Казанга җибәргән. Димәк, менә язмышыгызда шушы Абросимов дигән педагог бик зур өлеш керткән. Өлеш бик шунда әле мин 2 төш күрдем. Казанга барачагын. Мин инде аңладым, что мин инде төштә теге бөтенләй күргәч, анда бөтен Казанны, бөтен теге ниен күрсәттеләр миңа теге төштә. Теге бөтен яхшы якларын күрсәттеләр. Минем күңелдә уже Казан гына хәзер. Мин бердә булмаган, уже монда уже ни. Бердә күрмәгән Казан. Бердә күрмәгән Казанны уже минем күңелемдә Казан гына йөри. Мен армиягә генә алмасалар, мин элеккел армиягә генә барырга тырыша идем. Минем 5 абыем армиядә служить иткәч, теге барып кайткач, мин дә инде армияне хыяллана идем. И соңгы курсларда мин аңладым, мәтәм кара, монда язмыштан узмыш юк дип, теге сизә башладым. Мин мәтәм ничек тә булса тирәзрәк качарга кирәк. И мин соңгы экзаменны биргәч, шушы көнне Нижнегородка тайып, апа янына. И баян юк бит әле безнең. Рубин дигән баян, анда теге икенче система кирәк. Рубиннарда теге выборный система бар инде. Шуны Нижнегородтан ул вакытта әле теге ниләр бар иде, менә музыкаль инструментлар алып торып була иде. Арендага. Теге шундый ниндидер кибетләр бар иде, как исемен оныттым инде. Алла барасында гитара алып торасыңмы, анда әзрәк акча түлисең дә, и срогында инде үзенең вакытында китергә тиеш. Шушы нигә арендага алып, баянны алып киттем Казанга инде нигә консерваториягә керәм дип киттем инде. Килдегез консерваториягә? Килдем инде, яртылаш теге бахны өйрәндем инде яртылаш теге. И теге
Birinci частьini үйрендім, ikinci частьini үйрене алмадым, допустим, деп айтайын. И анда Ринат абай Халитов как раз кабыл итейді. Ол вақытларда әлі ол декан еді ол вақытта. Именно тыңлап та тұрмады. Баянда инде Рубин өзімдікі дә түгел. Ол сразу ойлады, сен де мұнда кіріп те тұрмайын деді. Барыбір мұнда не дейінді, сенің білімің де жетішмес, барыбір кіре алмасың де, вақытың оздырмады. Барды или культураға, или неге. Педагогия институтына, музыка факультетіне. Музыка факультетіне барды енді. Шындан соң менің мұнда Наилябы бар енді, қазында тұра енді. Керак туған болған енді ол бізге, мен анда бір тапқырда көрген жоқ енді. Шол адрес бойынша келіп, ол мені өнеуіні ератып, бүтін жерге жүртті енді. Ол енді орны жұмақта болсын енді ол мәрхум енді. Рәхмет аңа, шында бүтін жерге жүртіп. Һәм қойда кірдігізінде құрға? Аннан институт культураға деп әйтейін енді. Ол вақытта шылай оркестр бөлегіне кірдім енді мен анда. Анда как раз бик кішілі школа еді. Ол вақытта әлі анда Анатолий Иванович Шутиков ол нені алып барайды, кафедраны полностью. Шында кіріп, менің білдейінде бик қаты тілеген ойна. Оркестрда да баянға мен өзім тілеген бойынша отырдым мен анда. Қорқып қыналып мені қойды, нота білмеген шында. Мен күні түні шында нотаны үйреніп ментеп, аннары дискларына Бауман ұрамындағына бір жердегіне сатылар еді, татар нелері, татар кассеталар әлі. Мен бүтін ненде ақшам жетті, бүтін кассеталарын алып шықтым да, бардым да магнитофон алған дегенде. Шол магнитофоннан бүтін институттан қайтқаш, енді арап алып қайтқаш, обязательно біраз ялытып алады едім, баянны шығарады едім, шол дискларны қояды едім, и шол дисклардан полностью үйреніп отырдым. Әлі бет репертуарны да көбісін білмесем, потому что біздің яқта анда көбірек халық жырларынан ажырлар енді. Эстрада yok. Эстрада ол хәтлі yok енді. Нәрсе бізге хәтлі жіктіп барып жете, шына ғана үйренесің енді. Мұнда композиторлар көп ме? Яхин, Сара Садыкова, Сәйдашевларның деңгейінлері. Әлбәттә шулай. Анда санап кетіп була әсәрләр. Бик бай музыкаль мирас. Иң беренче Әлфия Абзалова яисә Илһам Шакиров белән очрашкан көнегезне хәтерлисезме? Хәтерлим. Сөйләгез әле. Ол иң беренче Илһам абый белән ол безнең тора торган общежитиега килеп керделәр, беләсезме? Анда ничектер менә ниндидер бер мероприятие микән булды микән инде. Шунда мин аны беренче тапкыр күрдем инде. И шунда ул миңа шунда ук әйтте. Мин аның белән телефонга мишәр диде. Шунда биттек. Ол сразу беләйдем инде. Икенче тапкыр килгәндә инде алар безнең мин как раз беренче курсны дип әйтик инде. Институт культурада тәмамлап кайткач, безнең авылга килеп керделәр алар. Концерт белән килделәр инде. Анда Илһам Шакиров, Рөстәм Валеев, Рашид Сабиров, әле Рөстәм Валеев. Мәйтерләр берсеннән берсе. Әле Рашид, әле өч баянчы килде. Рөстәм Валеев, мәрхүм Ирек Галимов и Рафинат Саляхов. Кызы инде шунда. Мин аларның яннарына килеп шунда инде танышып, нитеп инде. Аннан соң бик күп еллар үткәч Рөстәм Валиев белән янәшә күпме концертларда уйнарга туры килә. Инде ул вакытта бер уйламаган. Ойламыйсың да. Илһам абыйга уйнаган беренче җырыгызны яисә беренче концертыгызны хәтерләйсез? Без аның белән нидер турнега чыккан идек. Беләсезме, менә Татнефть ул вакытта оештыра иде. Шул вакытта зур концертларга чыктык. Беләсезме? И шунда мин аның белән и Рөстәм Валиев белән как раз шунда мин аны уйнадым. Аннан инде үзем дә чыкаладым теге анага. Төрле ниләр булды инде, бик күп анда булды инде, төрле аның юбилейлары да булды инде. Үзем менә уйнаган җирләрдә булды инде. Аннары мин бер вакыт Әлфия Абзалованы ул безнең ансамбль җыр бию ансамбленә килеп кергән иде ул вакытта. Ул анда башлаган икән үзенең ният. Мин ул вакыт хезмәтен дилән. Бер вакыт минем язмышымда шундый ни булды инде. Миңа Алланың рәхмәте инде. Зур мәктәп булды инде минем өчен, конечно, ул 5 ел эшләргә туры килде. Җитәкче булып җыр бию
халық жер бүй ансамблінің жетекшісі болып эшләргә туры килде. Баштан жетекчесе булдым, художественный руководитель дип әйтегәндә. Саңа Аннан жетекчесе. икенче елны микән инде мин директорында булдым. Шулай менә язмыш туры килде. Ике должностьны мин анда 5 ел практически шул 4-5 ел буе алып бардым. Бу зур мәктәп инде шундый зур коллективны җитәкләү. Көтмәгән очракта бу инде иң зур түрәнең тәкъдиме бу иде миңа махсус тәкъдиме булды инде. Мин ул тәкъдимне берничек тә инкар итәлмәдем. Шуңа күрә ул кешеләргә зур уважение бит инде безнең. Шуңа күрә минем монда да бик как раз әйбәт эшем бара иде. Милли мәдәни үзәк каршында оркестрның җитәкчесе идем, үзем җыеп иткән мин аны. И Германияларга хәтле барып, шунда бик зур яхшы гына, матур гына финанс ягындан да бик яхшы булган концертлар ясый башлаган идек ул вакытта, дөрес әйткәндә. И шул вакытта бит мине җыр бию ансамбленә тәкъдим ясагач, мин беренчектә инде. Ансамбль оркестрымның да үземнең ниткән бит инде. Үзем сайлап алган музыкантлардан бас кешергә туры килде инде. Ул ансамбль хәзер Ул ансамбль хәзер Казан Нур дип атала. Без менә Расим Ильясов белән бергә консерваторияны тәмамлаган идек. Мин ул малайны нитәйдем инде, теге аңлаган идем, что менә ул алып бара алачак. Ул инде Ульяновскка киткән ул вакытта. Ульяновскида ул анда рус оркестрында икенче дирижер булып эшләйде икән инде, шулай иткән иде ул миңа ничектер менә шулайрак. И филармонияда мин аңа тәкъдим ясап, мин аны монда китердем. Төрле үземнең бөтен репертуарымны алмыйча калдырып аңа, бөтенесен өйрәтеп, аңа монда тәкъдим ясап, менә аның язмышы да хәзер Аллага шөкер. Сез ничек уйлыйсыз, кеше тормышында менә шушындый борылышлар ясардай шәхесләрнең роле зурмы, яисә кеше шәхес буларак үзе ирешәме? Нидә булса уңышларга? Шәхес булып туарга мөмкин, но минемчә ул хәзер әйтәләр, ул аның возможности, ул авыр нидә яши. Күбесенчә караганда, наоборот, менә авылдан чыгып, күрмеш күргән, если аның бар икән аның тегене омтылышы. Ул барыбер, ул авырлыклар, наоборот, аны нитәгенә чыныктыра. Мин шулай дип уйлыйм. Ул чын шәхес булса, буласы булса инде аның, ул барыбер ул үзенең бөтен авырлыкларын, ул авырлыклар аңа наоборот алга таба интергә. Үсәргә ярдәм. Если бөтен ниләрне тудырсаң кешегә, бөтен әйберләрне, яме. Ул азып китеп бер ярты уровеньда гына калырга мөмкин дип әйтеп. Нишен бу сорауны бирәм? Чөнки сезнең тормышыгызда үз вакытында образчик зур роль уйнаган бит. Шулай бит инде. Сез үз вакытыгызда кемнәргәдер менә шундый ярдәм кулы сызгансыз. Менә төшегезгә әйләнеп кайтыйк әле. Хәтта хатынымны төшемдә күрдем дигез, әйме? Аны шул төшегездәге хатыгыз йөзен түгел, аның җанын дип әйтик. Кайчан очраттыгыз сез аны? Үзен. Мин аны үзен очраттым. Менә институт, мәдәни институтына килеп кердек инде. Беренче сыйныфны бетергәч, берсенә курс дип әйтгәндә. Икенче курска менә җыелалар бит яңадан студентлар. Мин анда уже эшлидем. Мин анда нидә эшлидем? Оркестровый бинада, анда специально бар шундай музыкальный инструментлар, склад дип әйтгәндә. Шунда мин анда главный булып эшлидем инде. Мин анда оркестрга килеп алганда, мин аларга теге бирә идем инде. Инструментларны тапшырып, аннан язып, кол куйдырып. И мин шунда анда бер-берсеннән матур кызлар килде. Ул җылны. И бик күп килделәр алар. Без инде татар җегетләре бит инде барып торабыз. Кемнәр килде, кемнәр килмәде инде кызлар бар инде. Яшь анда ничә 20 яшь бит инде мин. И менә ул килеп кергәч, минем тормыш иптәшем дип әйтгәндә. Минем йөрәктән ништер менә әйләнчек булып китте. Мин теге тынсыз калдым дип әйтик микән. Менә нәрсәдер менә булды эштә и все. И мин уже бүтән бер кызга да карамадым. Менә бер күрүдә гашык булды, шулай бит.
Әйе, ничектер менә карамадым, уже все, ничектер менә аңладым, что бу какой-то особенный шундай дегенде. И шуннан мин аңа уже кызыксынып, гел карый идем. Кимсең икән бу? Нинди кызсың икән? Ничек мин нәрсәсең бу? Ништәп миңа постоянно карыйм, ниндидер уйлар уята дип. Әйе. Демәк, менә күпләрдә никах укыла дигән әйбер, сез әйбергә ышанасызмы? Ышанам. Демәк, ул сезгә насип кеше, сез аны очраткансыз вакыты җиткәч. Әйе. Бу минем бер тапкыр гына булмады инде дисәк. Әйе, менә шул турыда мин үзегез сүз башлагач сорыйм әле, чөнки күп киң җәмәгатьчелектә бар, аны кемдер белә, кемдер аны белеп тә бетермидер. Аңлавымча, сез мин үзем шәхсән мин белгән, сез инде бер генә кеше түгел, шулай гомумән мөселман кешесенә хас дип әйтәләр бит инде, алай бит, шулай берничә хатын белән дип әйтик инде яшәү, берничә никах белән яшәү. Менә бу карарга сез үзегез ничек килдегез? Опять тешләр аркылы. Тешләр аркылы? Әйе. Минем бөтенләй менә тештә. Беләсезме, минем баштан ук менә нинди булса язмышта үзгәрешләр булса, мин баштан тештә килә. Беләсезме? Шигездә күрдегезме икенче хатыныгызны? Әйе. Мин аны да күрдем тештә. Тештә күрмәгән булса, мин андый нигә бармаган бит. Демәк, бу күптән Аллаһ Тәгаләдән бирелгән сезгә сездән сигнал дип кабул итәсез тешләрне. Әйе, потому что аңа кирәк аксаң, ул аннан хуже була. Ул менә куркып калсаң, үзеңнең язмышта берәр Аллаһ теләгән нәрсә булса төшә икән сиңа. Әйе. Инде менә бик кат үзгәреш менә, ниме? Син аны дөрес бәяли белмисең икән, хуже була. Мин андый кешеләрне беләм. Әлбәттә, менә сез үзегез аңлашыла, сез төшегездә күргәнсез, бу сезнең аңлы рәвештәге сезнең сайлауыгыз инде. Хатыныгыз бу әйбергә ничек карадысыз? Мәсәлән, мин хатын-кыз буларак. Аның өчен сез мине отдельно чакырсагыз, бик узак. Шулай да әйтеп үтсәк. Ну ничек инде берничә кабул итә алмады баштан. Мин үзем дә шаккатып bir-iki ay тордым, ничек әйтергә микән, әйтмәскә микән дип. Сез башта хатыныгызга әйтмичә никахлаштыгызмы? Юк, алай түгел. Алай дөрес түгел. Әйе. Мин просто Аллага шөкер, менә бик каты тирән белмәсәм дә, ул вакытта уже белә идем, ничек менә мөселман дине, безнең әти-бабаларыбызның ничә гасырлар буе ислам динендә булгач, мин аны үземә ничектер менә долг шикелле кабул иттем, тем более безнең әни әтиебездә әби бабаебыз күбрәк, менә минем әни дәвәни дип әйтик инде. Ул азанчы кызы булган, ул бик каты шикерә иде, ул бик афишверт итмәде үзенең теге, нинди булса якыннардан инде нинди генәме авыру белән килмәсен кеше. Кабул итә икән, все. Без инде заранее белә идек, ул авыру бетәчәк. Эшкереп дә алды. Ул мине дә шулай эшкергән иде бер вакыт. Врачлар кичкенә вакытта врачлар белә алмадылар. Минем теге муенда бер шиш чыккан иде, анда булай шишеп, анда берничә тапкыр операция ясап, ул берничә бетмәде ул минем. Кил теге нитеп тора иде. Ябылмыйча тора иде. Инде повторно зур операция ясыйм дигәч, ул мине чакыртып, Нижногородтан яңадан китергез, балын өлтүрәсез дип. Китертеп, мине эшкереп, шундый специальный үләннәр куеп шунда. Дәвалады. Бер көн эчендә бетте ул. Кич белән куйды ул мине эшкереп, иртә белән уже минем теге авыру, ранка дип әйтик инде, ябылган иде. Менә бит. Ә мин 2 ай буе шул астаханәме ничек? Астахана ятып, дәвалана алмадым. Шуңа күрә мин ул ниләрне кеш вакыттан белмичә үссәм дә, ул минем кирәктә бик каты булды инде. Бездә ул ничек тә булса намаз укымасалар да ул вакытта, күп нәрсәне белмәсләр дә, йолаларны барып үтәләр иде. Теге исем куштыру, сүннәткә утырту инде ул инде бездә берничек теге аннары кунак ашлары, ниләре теге. Һәм менә шулай да, менә сез шушы әйберне кичкенәдән белеп күңелегезгә якын булса да, димәк, сез аңлы рәвештә шушы икенче никахка килгәнсез бит инде. Әйе, мин аны кызга килгәч тә мин Коръән сатып алган иң беренче. Әйе. 89 елда әле ул килеп кердем. Мин иң беренче эзләдем, каян табарга икән Коръән. Потому что бер кайда сатылмый ул. Мин Коръәннең ишеткән бар иде, нәрсә икәнен белмидем. Мин кызык бит инде митем, нәрсәсен язган икән анда. Әйе. Өйрәтүче булмагач, мин аны бик узак эзләгәч кенә,
Площадь Свободада, анда бір нота деген не бар еді, анда китаплар тастайды, шуннан кіріп алдым мен. Шуннан үйрене башлаган мен. И шушы үйренүүлөр аркасында біраз теге билим дә арткач, аны кишилер белән дә аралашкач, дини кишилер белән дә аралашкач, Аллага шөкер, ул минем ничектер менә ни күңелгә күбрәк кирде дип әйтик инде. Элек андый нәрсәләр сез әйткәнегез бит менә, ничек сез килдегез икенче никахны, андый нәрсәләрне мин баштан берничек тә кабул итмидем. Кабул итмидегез. Үзем кабул итмидем. Чөнки андый кешеләрне очратсам, мин аларга нәфрәт белән карыйдым. Дөрес әйткәндә, мин ничек инде шулай булырга тиеш дип. Чөнки менә кеше нинди нидә үсә, нинди мөхиттә шулай дип уйлый, бөтен җирдә шулай булырга тиеш дип уйлый. Нәрсә сезнең карашыгызны үзгәртте соң? Мәхәббәтме? Нәрсә үзгәртте? Аллаһ Тәгалә дип әйтик инде. Аллаһ Тәгалә. Әлбәттә шулай. Һәм менә сез икой әйтә алмыйча йөрдегез хатыныңызга, шулаймы? Дөрес әйткәндә, беренче менә әйтергә телим, әйтә алмыйм. Ничек инде әйтергә булган нәрсә? Ул бит инде оят шикелле тоела. Ул бит инде ничектер менә безнең нигә теге ни туры килми, ничек инде син шулай теге аның хакын иткән шикелле буласың бит. Икенче яктан карасаң, ул әйбәт менә Аллага шөкер, хәзер бит менә ничек нинди генә авырлыклар тумаса да, ничек кенә мин аңлатырга тырышмасам да, Аллага шөкер, минем беренче Ептормыш иптәшем мин яраткан микән инде, яраткан аркасында диткән мин рәхмәт, мин аңа бик рәхмәтле. Ул мине ничек тә булса, аңа бик авыр булса да, ул мине аңлады. Шуның аркасында безнең дә тормыш әйбәтләнеп китте аннары яңадан. Икенче хатыныгыз ничек кабул итте? Беренче хатын белән дә, икенче хатын белән дә менә шушы ике никах белән яшәгән. Беләсезме, ул, наверное, ансын да мин әйтер идем, истән төшкән инде. Ул үзе дә әйтә иде, бер качанда мин аны ул нәрсәне миңа туры килсә, мин нәрсә, ул андый нәрсәне бер качанда кабул итмим дип үскән ул. Шундый хатын. Әлбәттә. Бер качанда. Менә язмыштан узмыш диләр бит инде. Менә без анда ничектер менә случайно танышып киттек тә инде. Шушы дин аркасында, ни аркасында ул менә мәдрәсәдә укыган булган инде. Аның да әзрәк теге уйлары үзгәргән инде. Ул менә шулай танышкач, ниткәч менә шундый бер нәтиҗәгә килде инде. Ул риза булды инде. Если син риза булды да, риза булгач инде менә Аллага шөкер. Ул, конечно, теге ике көндә эшләнә торган әйбер түгел инде. Әлбәттә. Аңа бит әле аң белән аңларга кирәк, кабул итәргә кирәк, ияләшергә кирәк шул. Әле даже шундый әйберләр булды, даже белемле дини кешеләр дә, аны белгән кешеләр, шундый әйберне белгәч, ой, нишләп син шулай иттең дип әйтте кешеләр дә булды даже. Андый вакыт килгәнче аңа бик авыр булды инде. Аннар гына алар аңлап итеп гафу итенделәр. Гафу итегез, нормально, молодцы. Без алай булдыра алмыйбыз, менә сез булдырдыгыз, молодцы, теге гафу итенделәр. И шуннан соң менә Аллага шөкер бит, Аллаһ Тәгалә менә әйтәм бит инде, менә мин 15нче бала булып туганмын, әйме? Менә мине инде миңа хәтле бик күп балалар үлгән инде, әйме? И әйткән игә бит балаларны күмәргә бик авыр бит инде, әйме? Әлбәттә, Аллаһ сакласын. Менә мин кайтам шулай. Мин әтинең каберенә барсам, әтинең кабере бөтен менә тирәсендә балалар кабере. Бер менә минем белән барган кеше аны шул мине карагач җылый. Теге түзә алмыйлар. Андый нәрсәгә 7 бала санда ята. Әтинең әйме үзе күнгән. И шуңа күрә менә нәрсә әйтәсем килә мин аның белән. 15 бала булгач, мин дә үләрмен дип инде. Авыр вакытта яшәгән таралар. Мин дә үләрмен дип, мин инде әнине, можно сказать, ничек әйтергә, алып киткәннәр инде. Мәҗбүри алып киткәннәр, Сергач дип әйтә инде, без бит шул. Районга инде алып киткәннәр. Алдырга инде. И шунда алдырган вакытта инде, врачлар килергә әзерләгән вакытта, минем әнием, Аллаһның рәхмәте, тәрәзәне ачып, сикереп качкан. Менә бит. Туасы җан булган. Туасы җан булса, ул барыбер туа. Шуңа күрә лучше син аны матур иттереп кабул ит и теге мондай юллар белән кирәкми качып итеп, ул барыбер беленә, ул качанда булса, ул барыбер теге дөрес булмый аланнары. Гынах була. Ул вапира гынах була. Мин уйладым да, нишләп мин должен отказаться дип әйтик. Мин аны белдем.
Минем аны кичкене малай да нидән күрде инде, төшендә күрде инде. Шундый төшләр күрде инде, как будто мез бер теге нидән бер елга бара. Без бер ягында, икенче кыз тырайындан да кара чәчле, как раз минем икенче гаиләм. И мин йөзеп чыктым теге якка. Ул миңа баштан сөйләде. Аннары инде мин тагын да бер төш күрдем. Как будто мин инде уже алып баралар никах ясарга инде. Мин ул кешене белмим әле. Күргәнем дә юк. Но мин уже алып баралар. Но миңа шундый яхшы. Мин как будто да рәхәт миңа. И мин башыма килеп төште. Әйтәм, кара, ничек инде мин шулай булырга тиеш? Мин бит өйләнгән. Разве мин шулай булырга тиеш? Уже теге обратная не юк. Юл юк. Никах, менә икенче никахыгызга барганда. Мин шул төшләрдән соң бу кызны очраткач, мин аңладым. Барсыдан аңлашылдымы? Менә шул никах укыткан вакытта хатыныгыз ул никахка килдеме соң ул? Мен ничек кабул иттем? Бәлкем кирәкмидер ул турыда сөйләргә. Юк, алар иң баштан очраштылар. Шуны гына әйтәм. Шуңа тамашачының бар сорау кала. Баштан очраштылар, мин аларны очраштырдым. Очраштылар. Алар бик кызык булды ул. Бик әйбәт сөйләштеләр, нишләптер. Кызык, мин белдем инде булмастыр дип ул нәрсә. Бер начар нәрсә килеп чыгарга булырга тиеш дип уйлаган үзем буенча. Үземчә, как ни странно, менә әйтәм бит, ул язмыштыр, наверное. Без хәзер бөтен нәрсәне искә төшерәбез. Бөтен нәрсә ничектер менә бик кызык барган теге. Монда язгына булса, алай булмас иде. Монда кичкенә генә бер әйбер булмаса, килеп чыкмас иде. Менә шундый нәрсә. Безнең даже числолар, бөтен торган, бөтен квартир номерлары, бөтен теге туган ниләр, бөтен бергә бара ничектер менә. Беләсең, бөтен числолар да туры килеп бара. Аны бөтенесен язып барсаң да шаккатасың просто. Шәригать кануннары буенча, әгәр дә син тигез карасаң, тигез мәхәббәт һәм тигез мал бүлгән очракта гына ул хәрам булмый, хәләл була диләр бит инде. Ә сез менә тигез мәхәббәт бит бер генә була, икесен дә тигез яратам дип әйтә аласызмы? Ул бит инде минем хәтта тамашачылардан бигрәк, мин хәтта үземә дә кызыксынып сорыйм. Үзем дә кызыксынып сорыйм. Кешенең бит йөрәге берәр генә бер генә кешене яратырга мөмкин бит. Кемдер ничек әйткән икән? Бер абзый әйтте бит менә. Хәзер әйтәм, искә төшерергә кирәк. Искә төшерергә әйтермен инде мин аны. Беләсезме, Аллаһ теле яраткан ничек әйтергә инде. Мин аны баштан аңламый идем, хәзер аңлый башладым. Һәрбер кешене бит төрлечә ярата. И ир кешене бер төрле ярата. Хатын кызны бер төрле ярата. Мин әйтер идем, бузылмаган хатын кыз ул бер ирне генә ярата. Ират? Бузылмаган ират. Ул дүрткә хат яратырга мөмкин. Шулаймы? Һәрберсенә ул андый нитми. То есть Аллаһ теле белеп бирә ул. Белеп шәригатьтә бер нинди дә дөрес булмаган бер юк, бер хәреф тә юк. Шуңа күрә Аллаһ теле кешене ясаганда, ул уже белеп ясаган. Әйтмим, что менә бөтен кеше шулай булырга тиеш дип. Бөтен ирләр андый булырга тиеш дип. Юк, бөтенесе андый түгел. Әмма дә ләкин менә мин инде хайваннар белән чагыштырасы килми инде теге. Бөтен хайваннар дөньясында күп нәрсә шундый нәрсә бар. Әмма дә ләкин кешеләр арасында шундый нәрсә булырга. Дүрт булгач әле сез әле очраса өченче никахка да риза булыр идегезме? Юк, мин ни на что не намекаю. Мин аны болай гына әйтәм. Сез әйтәсегез киләме? Тагын ике никах булса, Юк, мин аны просто теге сез кануннар буенча сорадыгыз, мин җавап кына кайтардым. Көлмә. Өзегез көлмәсәгез мөмкин. Үзегез көлдерәсез.
Ул бит беләсең, минем уйлавыма бу. Допустим, бер әйтергә мөмкин. Ой, менә миңа да шулай, допустим, шулай телим, әйдәш, мин дә шулай эшлим дип. Ул теге өстән булмаса, теге булай гына ул эшләргә мөмкин, но озак тормаска мөмкин түгел. Ул менә өстән булмаса, ул беләсең. Ходай кушмаса. Кушмаса, Ходай Тәгалә Аллаһ теләк кушмаган әйбер юк бит. Шуңа күрә. Шуны битегезне смисез. Шулай дип үземне тынычландырayım да шуны шушы. Ходай кушмаган эш булмаса бит. Шуның белән бу теманы бәлки ябып та куярбыз. Ой, безнең монда бөтен съемочный группаны көлдердегез сез. Шулай да бүгенге көндә сез ничә баланың әтисе рәдәве? Тукта санап бара кирәк. Бездә бутала башлаган бу. Субханаллах, башка бер сүз әйтеп булмый монда. Бөтен кешене шаккатырмый, инде көлдермий. Ярат 9 бала. 9 бала, субханаллах. Аллаһка шөкер, исән сау булсыннар. Әлбәттә, балалар, алар әтиянең шатлыгы һәм сезнең шушы эшегезне дәвам итүче, сезнең менән нәселдән, геннардан күчүче шушы сәләт балаларыгызда чагыламы? Әйе, чагыла дип әйтер идем күбесендә. Ну, һәрберсе теләми андый нәрсә белән барырга. Күбесе, ну, менә бер малай, Ибрахим дигән малай. Менә ул бик теләп инде, теге, минем дә аны теге, әйдә, музыкант бәлки булмассың да дип әйткән, үзең өчен генә өйрәнерсең. Үзең өчен генә итәрсең. Өйрәтермен, нәрсә кирәк? Юк, әти миңа ошый. Үзе теләп, инде бөтен инструментларда уйнарга инде ул. Миннән дә күбрәк инструментларда гармоннарның күбрәк уйныйдыр. Ул даже Саратовскида уйный белә. Мин анарда өйрәнә алмыйм. Шулаймы? Ул шунарда да өйрәнде инде. Уйнарга. Әйе, хәзер музыкаль мәктәпкә инде әнисе бирде инде. Хәзер анда инде аңа бик каты итәләр инде, тәэсир итәләр инде аңа, итәләр, внимание бирәләр. Инструмент бирделәр өйгә инде, пиджини дигән. Шунда инде бик күп анда конкурсларда катнашып, беренче яисә икенче урыннарны алып бара инде һәр вакыт. Димәк, бар сәләте бар, мәхәббәте бар музыкага карата. Татарча главное ярата ул. Менә моңны теге кызык бит инде, күбесе бит хәзер теге гитара белән теге стильный милләр. Ул менә борынгы көйләрне су буйлап, менә шундыйларны ярата. Шундый көйләрне теге борынгырак чем күбрәк борынгырак шул хәтле кичкенә вакыттан ук менә тыңлый ул мине. Китеп менә шунда утырып, ярчар сәгать тыңлап утырырга мөмкин. Табигать бит бу, менә кеше, менә педагоглар әйтә бит, кешенең 8 төрле сәләте бар. Кеше шуларны фақат күп дигәндә өчесен я булмаса бөтенләй берсен дә үстерми дип. Димәк, менә аның табигатьтән бирелгән шушы музыка карата сәләте бардыр, кем белә, бәлкем дәвамчыгыз булыр иншалла, чөнки сезнең кебек музыкантлар, алар күп түгел. Шуннан да күп түгел. Соны китсәң менә Рөстәм Вәлиев мәрхүм бик оста виртуоз музыкант. Шулай бит Кирам Сатиев һәм Курамшин шулай ук бит инде безнең һәрбер үзенең чорында бик монстр түгел инде көчле музыкантлар. Виртуоз. Да. Шулай шул. Сез менә бүгенге заманның, менә бүгенге әйтик инде сәнгатебезнең бик көчле музыканты. Һәм менә тормышыгызда әйттем бит инде, була өчеш вакытлары, була бик каты күңел сүрелгән шундый вакытлар. Мин сезгә карыйм, сезнең күңел төшенкелегенә бирелгән чагыз бер дә юктыр кебек. Буламы андый чакларыгыз? Ул шулай бер караганда гына.
Ну, дұрыс әйткәндә, миңа күп очракта ничектер менә күп очракта везет дип әйтик. Күп вакытта бәлкем шул ул тырышка да карыйдыр инде, теге омтылышка да карыйдыр инде ул. Үз вакытында миңа бик күп кеше булышты. Мин бик зур рәхмәтле түрәләргә, җитәкчеләребезгә, кемнең дә кулласында эшләмәдем, алар миңа күбесе булыштылар. Бик зур рәхмәт. Укыганда да менә мен педагогларга да, ниләргә дә, һәрбер кешегә. Нәрсә белән бәйледер дип уйлыйсыз? Бу Аллаһның бер рәхмәтеме, яисә безнең җитәкчеләрнең һәм гомумән моң җыр ярату белән бәйлеме? Яисә булмаса инде сезнең шул мишәр булып, үткен булып, үзегезнең максатыгызга ирешәнлекме? Нәрсә белән бәйледер дип уйлыйсыз сез? Мин үземне ничектер менә мишәр дип сизмим асылы. Юк, сез бик чыннан да. Беләсезме, мин аны сизәм кайчан бик критический моментларда гына ул минем чыгарга мөмкин. То есть мине менә җитәкче итеп куйганнар иде бит нигә? Мин инде анда вообще 28 яшьтә генә килдем. Ул вакытта мин вообще бер нәрсә белән җитәкче итмәгәнем. Минем бер оркестр бар иде, кичкенә генә. Анда инде музыкантлар киләләр, китәләр үз вакытында. Дөрес итеп аларга аңлатырга кирәк, үзләренең эштән генә биләргә кирәк. Монда бит инде миңа күчергәч теге гос ансамбльдә дип әйтик инде, җыр-бию ансамблендә анда биючеләр ниләр генә түгел, теге эш ни бит инде анда бию төркеме, оркестр төркеме и хор төркеме бар. Аларга караганда әле бухгалтерия бар анда. Вахтерлар бар, шоферлар бар. Бина бар. Бөтенесен мин инде вообще андый кеше түгел бит инде теге ничектер. Теге тем более без теге мин үземне как композитор буларак та әзрәк теге таптым дип әйтик инде теге. Минем теге эшкәртелгән ниләремдә, уйнылар, концертларда, училищеларда минем теге андый кешеләр күбрәк бит инде ни булалар, теге җитәкче була алмыйлар дип әйтик. Сәнгать, бик тирән сәнгать кешесе. Бик тирән сәнгать керсәң, анда күбрәк теге син кавада учырып йөрисең инде. Ну, образно әйткәндә. Мин ул вакытта әле яшь идем. Ну, әмма дә ләкин миңа шушы менә мишәрлек дип әйтик микән инде бик каты булышты. Үзен күрсәтеп алды. Кирәк вакытта миңа просто кирәк иде ул вакытта. Иначе безнең илдә мин аңладым, яхшы булмый икән. Мин дә анда бөтенесе килгәнем яхшыча теге. Үзең яхшы булсаң, кеше дә яхшы була дип. Шундый теге ни белән киләсең бит инде. Усал булырга кирәк вакыт белән. Син алар бүреләр белән эшләгәндә бүре була алмасаң, анда син ашыйлар. Нинди хыял белән яшисез? Нинди хыял белән? Сөйләргә ярыймы ул турыда? Ярый, инде хыяллар бик күп. Менә соңгы елларда минем бер хыял, мин үкенечем бар. Нишләп кичкенәрәк вакытта мин медицинскийга кермәдем икән. Бу дигән медик буласым килгән. Минем там что соңгы елларда шундый сәләт ачылды әзрәк, үзем дә сиздем. Эшкерү духовный яклары белән дә әзрәк миңа теге дәвнидән күчтем икән инде. Бәлкем әбигездән күчкәндер. Минем менә кулларым ниндидер менә энергия булды. Мин кулларымны кая куярга белмәдем. Мин баштан бик комплексовал дип әйтик инде. Кешегә ничек әйтәсең? Әйдә мин сиңа ясыйм. Массаж ясыйм. Баянчы булыр. Ясыйсы килә? Ясыйсы килә. Мин сиздем аны теге кешенең баш авыртамы, ни авыртамы. Менә мин кулларны куям, нитәм. Баш авыртулар бетә иде. Тем более әле сүрәләр белән укысаң, вообще теге ниләр белән теге Коръән сүрәләре белән. Сез шулкадәр кызыксынып сөйлисез медицина турында, менә шу массажлар турында. Сез инде баянда ташламагыз инде, алайса сез халкыбызны шундый уста баянчыдан мәхрүм итәчәксез. Инде бик тә үзенчәлекле инструмент дип күрәм мин моны бит. Сезнең яныңызда тора. Әгәр дә без аны уйнатып карамасак, тамашачылар безне аңламаслар, гафу итмәсләр. Ринат Вәлиев үзе килеп янында инструмент булып ничек инде уйнамыйсың? Киттек.